Ульяновск өлкәсе Яңа Малыклы районы Абдреево авылында 1981 елның 28 мартында Мустафиннар гаиләсендә көтеп алынган шатлыклары булып матур балалары Бакирова Гүзәл Рәис кызы туа. Әле кичә генә ул үзенең 40 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылаган. Шушы матур бәйрәме белән ихластан аны абыйсы Рәшид һәм Дания котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан сеңелем авылда мәктәпне тәмамлап, 1997 елны Самара шәһәренең педагогия училищесына укырга керә. Кулына дипломын алган яшь белгеч янәдән туган авылына кайта һәм хезмәт юлын үз һөнәре буенча мәктәптә башлап җибәрә. 2005 елны үзенең булачак тормыш иптәше, мәхәббәте, киявебез Рөстәмне очратып, гаилә коралар. 2006 елны кызлары Ленара туа. Инде 2010 елны нәсел дәвамчылары уллары Данияр да дөньяга аваз сала. Яшь гаилә барлыкка килгәч, алар Димитровград шәһәренә күчеп китәләр һәм безнең якыныбыз балалар бакчасында тәрбияче буларак хезмәт юлын дәвам итә. Инде 2019 елны алар янәдән туган авылыбызга кайттылар. Үз хуҗалыклары матур һәм тату килеш яшәп киләләр. Гаиләсендә кадерле сеңелем хатын да, газиз әни дә булып тора ала. Без анарга чын күңелдән бәхет телисебез килә. Гел уңышлар гына аларны юлларында көтсен. Һәр вакыт күк йөзләре аяз булсын, яннарында душманнар йөрмәсен. Туганнарга Аллага шөкер бай булсак та, алар арасыннан иң якыннарының берсе минем сөекле сеңелем һәм аның гаиләсе. Өегезнең шатлык төсенә чумганын сизәсезме? Бу төс сезнең үзегезнең дә алтындай кешеләр икәнлеген дәлилли. Әллә инде күзләрегездәге моңсулык сезнең картайыла дигән уйларыгызны чагылдырамы? Бушка бу шулай уйлавыгыз. Чөнки сез әлегә бик яшь һәм матур пар. Әлеге бәйрәмдә сиңа сеңелем ихластан уртак өлфәт мәхәббәт телим. Бер-берегезгә тормыш иптәшең белән кирәк һәм терәк булып алда да гомер итегез. Сездәй матур парлар сирәк очрый ул. Тормышыгыз күпләргә үрнәккә куярлык. Икегезне дә авылда хөрмәт итмәгән кешеләр бик аздыр. Хөрмәткә күмелеп алда да яшәгез. Балалар бәхетен татырга сезгә язсын. Туган сеңелем каршы ала матур гомер бәйрәмен. Анарга бүләк итәбез ихлас теләк бәйләмен. Бәхетләрең төп түгәрәк, саулыккыз корыш булсын. Һәр вакыт күңел түрләрең олы шатлыкка тулсын. Яраткан минем сеңелем, җитте синең бәйрәмнәр. Шушы көндә бүләк итәм олы теләк бәйләмнәр. Беренчедән рәхмәт сезгә гел янымда булганга. Бер кайчан гаеп эзләми гел мине аңлаганга. Минем өчен сез иң якын, иң хөрмәтле кешеләр. Белмим, бу дөньяда икән туганнарсыз нишлиләр. Шөкер Раббым, сез бар миндә, туя алмыйм шатланып. Бүген менә бәйрәмеңдә йөримен канатланып. Котлы булсын, матур булсын синең туган көннәрең. Миннән бүләккә матур җыр әйдә кабул ит әле. Кадерле Гүзәл Рәисовна, якыннарыгыз юллаган теләкләргә без дә кушылабыз һәм матур җыр юллыйбыз. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа. Якын дусларың, вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма.
Yumuşak gözlerin tuğan günler kabatlansın. Tağın da tileklerini kabul etip al seni barısında. Tuğan günde zırlaybız Şın köngülden kutlaybız Utağınır kızqara deyip mıngayma Мәңгі яш бол қары дайыма Туған күнде зырлайбыз Шын көңілден құтлайбыз Утағыныр қысқара deyip мыngayma Мәңгі яш бол қары